Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова бүгенге чыгарылышта. Чит ил аналогларын үзебезнең ил эшләнмәләре ничек алыштыра? Казанда махсус технология буенча инновацион имплантлар ясыйлар. Янгын очракларын булдырмау эше ничек алып барыла? Татарстан орманнары ни хәлдә? Актуаль әңгәмә сәхифәсендә ачыкларбыз. Архив шәһәрчеге үсеш өчен күп кенә яңа мөмкинлекләр ача. Быелдан башлап архив эше буенча дәүләт комитеты Столбище бистәсенең бердәм бинасында эшли башлый. Болгар музей тыюлыгында Open Air форматта Кара Пулат операсы күрсәтелде. Аны гадәттәгечә театр сәхнәсендә түгел, Болгар җирлегендәге үзенчәлекле бина янында 14нче гасырда Алтын Урда дәүләте осталары төзегән уникаль тарихи һәйкәл каршында тамаша кылдылар. Аны ут та, суда алмый. Кара Пулат барлык сынауларга да түзгән. Риваят борынгы Болгар җирендә җанлана. Әсәр буенча Нәргизә һәм аның дус кызлары үз тормышлары бәрабәренә бөтен Болгар халкын коткара. Әлеге мәдәни чараның режиссеры Илгиз Зәйниев әсәрне сәхнәләштергәндә заманча утлар, яңа алымнар куллана. Тарихи мәдәни мирасны саклауның барлык таләпләре искә алынды дип ассызыклады ул. Менә бу бина янында уйнау, ул безне ничектер әлеге бина безне шул заманнарга алып кирип китә кебек, ул шул заманнарга керә торган ишек кебек безгә хезмәт итә. Һәм опера театрда уйнауга караганда тагы да ниндидер тирәнрәк мәгънәләр һәм күбрәк ышаныч уятып яңгырый кебек. Опера өстендә 80ннән артык кеше эшли, санаулы көннәрдә сәхнәне төзиләр. Ачык һавада эшләү артистлар өчен дә яңалык. Шуңа күрә бер туктаусыз репетиция ясыйлар. Һәм ниһаять менә Кара Пулатның Бөек Болгар шәһәрендә үзе янында аның ташларын тотып, аның барлыгын күреп, шушы тарихи ташларга тотынып уйнау мине тагын да югарырак күтәрә һәм мин бик горурлмын шушы проектта булуым белән. Күренешне Кәрим Тинчурин исемендәге театр оркестры башкаруында тере музыка озата бара. Бу бөтен дөнья өчен кыйммәтле булган күренекле урын һәм безгә кешеләрдә тарихны өйрәнүгә кызыксыну уяту өчен проектлар кирәк дип ассызыклады Татарстанның дәүләт киңәшчесе, Яңарыш Республика фондының попечительләр советы рәисе Минтимер Шәймиев. Операның яңартылган премьерасында тамашачыны сәхнәдән сәламләде. Моны ничек кенә менә кайчагында уйлап куясың, башка сыймый. Ничек инде быел Болгарның 1100 еллыгы бәйрәм итәбез. Тыныч юл белән. Очень понравился такой без слов. Нәргизә риваят буенча Кара Пулат диварларында һәлак була, әмма аның исеме һәм батырлыгы Идел Болгары тарихында мәңгеләштерелә. Бүген исә ул яңа буынны илһамландыра. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Республика буенча уртача уңыш 1 гектардан 40 центнердан аз гына кимрәк. Ашлык суктыру буенча гектардан уртача 55 центнер уңыш белән Тәтеш районы беренчелеккә чыкты. Урып җыюда яхшы күрсәткечкә ирешү таләпләрен хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Тәтеш механизаторлары өчен һава торышының да эшнең дә иң кызучыры август башларына туры килде. Игеннең кырдагысы түгел, амбардагысы ышанычлы. Тәҗрибә булгач эш тиз бара. Татарстанның атказанган механизаторы 30 еллык эш стажы булган Евгений Маврин яшьләргә осталык дәресләре күрсәтә. Бер иштан урып җыю барышын бәяли. Всем обеспечены автомобилями, все есть. Барысы да бар. Механизаторга ашау эшү, ягулык майлау, материаллары, техника. Уңыш әйбәт, гектардан 45 центнер. Хуҗалыкта 14 комбайн эшли, сөрү җирләре 18 000 гектардан артык. Зур күләмле җирләрне бергәләп эшкәртми булмый. Холдингтан хезмәттәшләр ярдәмгә килергә әзер. У нас есть договоренность с нашими коллегами. Безнең хезмәттәшләребез белән килешүбез бар. 5 комбайн ярдәмгә киләчәк, арпаны җыеп алырга кирәк. Зур уңыш өмет итәбез. Урак барышында өзеклекләр юк, техника яздан әзерләп куелган.
Иван Михайлович Егоров очень внимательно, почти ежедневно созванивается с каждым руководителем. Җитәкчелек көн сайын диярлек эшләрнең барышы белән кызыксына. Максатыбыз быел миллиардлы керемгә чыгу. Шушы көннәрдә бертөкле культураларның язын шәшелгәннәре дә өлгерә, аларны да вакытында суктырырга кирәк. Яшьләр актив, алар хезмәт кешесенә Дон 14-нче Республика яшь комбайнчылар конкурсы финалына чыгу өчен тырыша. Татарстан телевидениесенең авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, шулай ук Казан дәүләт аграр университеты белән бергә уздырыла торган конкурсында алар бик теләп катнаша. Мөршидә Җиһан, Дмитрий Второв, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Яңа коронавирусның беренче симптомы салкын тию белән охшаш. Бу хакта төбәк идарәсе үзәгендә табиблар турыдан-туры эфирда сөйләде. Кеше тамак авыртуын сизә, аннары температура 38 градуска кадәр күтәрелә. Күпчелек чакта коронавирус симптомнарын гади салкын тию белән бутыйлар. Табиблар дөрес дәваланырга һәм ревакцинация ясатырга киңәш итә. Прививка ясамаганнар беренче айдан соң 6 ай узгач авыруны күпкә авыррак кичерә. Казанда махсус технология буенча травматология һәм ортопедия операцияләре өчен титаннан инновацион имплантлар ясыйлар. Чит ил аналогларын үзебезнең ил эшләнмәләре ничек итеп алыштыра, бу хакта киләсе язмада. Кабинетта осталарның эшләрен җентекләп тикшерәләр. Кичкенә элементның зур бурычы кешенең сөякләрен ныгыту. Шуңа күрә төгәл үлчәм һәм төгәл кисү иң мөһиме. Чөнки имплант никадәр нык утырачагы нәкъ шуңа бәйле. Җитештерүчеләр имплантның нык булуына ышандыра. Россия титан эретмәсеннән барлык эшләнмәләр дә бераз йомшаграк һәм чит ил аналогыннан яхшырак. Мондый конструкцияларның хезмәт итү вакыты озын һәм кабат операция ясау кирәк булмаска мөмкин. Сыйфатны Идел буе һәм Уралның медицина оешмалары шулай ук Санкт-Петербургта Турнир исемендәге балалар ортопедия институтында бәяләделәр. Төньяк башкалага умырткалыкның тумыштан килгән деформация булган балаларны дәвалау өчен имплантлар җибәрәләр. Такие маленькие винты вставляются в детей с возрастом от 2 лет. Бу заказларның бик аз өлеше генә. Заводка Россиягә каршы санкциялар кертү бары тик кулай эш. Күләмнәр артты, протезлар ясауны да арттырырга ниятлиләр. Планируем запустить. Агымдагы ел ахырына буыннар өчен протезлар эшләтеп җибәрәбез, серияле җитештерүгә. Бу тулысынча безнең җитештерү һәм Татарстанда беренче була. Оешмага ышанычлы рәвештә аякка басырга дәүләт ярдәм итә. Завод ташламалы шартларда биреләсе акча белән файдаланган. Предприятия могут... Ташламалы шартларда предприятиеләр бездән 5 елга акчаны 10 миллион сумга кадәр алырга мөмкин. Бүгенге көндә без бу эшне бик актив оештырабыз һәм компанияләрне барлык тармаклардан да диярлек финанслыйбыз. Казан осталары илнең барлык медицина оешмалары ихтыяҗын канәгатьләндерергә әзер. Росздравнадзор әлеге эшне хуплады. Динә Нәҗметдинова, Алия Галиуллина, Алмаз Хакимов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Республиканың Милли музейында тарихи артефактлар күргәзмәсе ачылды. Әлеге проект Россия этнография музейының Идел буе Болгар дәүләтендә ислам кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган. Этнография Эрмитаж Мәскәүнең тарихи һәм безнең милли музейлар коллекцияләр экспонатлары тәкъдим ителде. Быелдан башлап архив эше буенча дәүләт комитеты Столбище бистәсенең бердәм бинасында эшли. Архив шәһәрчеге үсеш өчен күп кенә яңа мөмкинлек ача. Бу хакта тулырак алдагы язмада. Татарстан дәүләт архивы мәйданы 24 000 квадрат метр. Архив саклагычы 6 миллион документ тәшкил итә. Уникаль документларның төп нөсхәләре 37 елгы республика конституциясе, дәүләт суверенитеты турында декларация, шәхсән Тукай кулы белән язылган шигъри юллар. Иң борынгы документ 13-нче гасыр башы белән билгеләнгән. Бу гарәп теле грамматикасының бер өлеше. Казан циркы җитәкчесе хроника кадрларын һәм гимбәз конструкциясы буенча мәгълүматны соратып ала. Берничә минуттан соң архивлаштырылган кадрларны хәтта танылган цирк артисты Юрий Никулин чыгышында карап була. Масс-медиа вәкилләренә вакытлыча архив хезмәткәре булып карау һәм кайбер документларны тыргызу мөмкинлеге бирелде. Архив саклау урыны гына түгел, республиканың белем базасы дип фикер йөртә Гөлнара Габдрахманова. Ул шулай ук журналистларның сорауларына җавап бирде һәм архив темасын объектив яктырткан өчен рәхмәт белдерде. Хезмәттәшләребез Вести Татарстан чыгарылышын әзерләүчеләр дә рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Безнең монда бүген көндә эшлиләр бик яшь
специалистлар. Алар бик күркәм, бик булдыклы, бик матур, үзләрен эшләрен бик яхшы беләләр. Безгә запрослар белән килгән кешеләребез, аларга бик тиз кирәк җавап. Һәм инде ул җавапны алар бөтен технологияларны кулланып эшләрләрдер дип өметләнәбез. Татарстан дәүләт архивы Россия регионнары һәм чит ил архивчылары белән хезмәттәшлек итә. Заманча архив эшләре тәҗрибәсе Казанда октябрь аенда тармак Бөтен Россия форумында тәкъдим ителә. Дина Нәҗметдинова, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Буа районында урып җыюда югары күрсәткечләргә ирешкән комбайнчыларны кырга чыгып бүләкләү традициясе дәвам итә. Беренче 5 урын алган урак батырларына акчалата премия һәм район хакимиятенең рәхмәт хатлары тапшырыла. Урак башыннан эш нәтиҗәләре буенча алдынгы урыннарга чыккан механизаторларны район башлыгы Рәнис Камәрдинов шәхсән тәбрикләде. Бу хакта тулырак алдагы язмада. Хуҗалыгыннан Александр Грачев урак вакытына җитәкче урын басары кәнәфиен комбайн креслосына алмаштырган. Егет 14 яшеннән бирде уракта катнаша. Быел торым 750 комбайнына утырган. Урып җыю башланганнан бирде 1983 тоннадан күбрәк ашлык суктырган. Бу районда иң зур күрсәткеч. Но по сравнению с прошлым годом урожайность. Узган ел белән чагыштырсак, уңыш 2 тапкырга арткан. Ул чакта гектардан 30 центнер уңыш җыеп алсак, быел 60-65 центнер. Авангард агрофирмасы комбайнчылары Гадел Салахов һәм Фирзәр Хаттапов та җиңүчеләр сафында. Алар икесе дә 700 тоннадан артык ашлык суктырганнар. Янбулат хуҗалыгы комбайнчысы Альберт Шәрәфетдинов та югары күрсәткечләргә ирешүчеләр рәтендә. Кенге 28-30 гектар эшлибез, эшләп барабыз. Урак геройларын хезмәт җиңүләре белән тәбрик итеп, рәхмәт хатларын һәм акчалата премияләрне Ранис Камәрдинов тапшырды. Бүгенге көндә алдынгылар рәтендә баручы 5 комбайнчы бар. Урып җыю эшләре барышында ярыш дәвам итә. Тулайым алганда район буенча 54 мең гектар мәйданнан бер төпле һәм кузаклы культураларны җыеп аласы бар. Аграрчылар уҗым культураларын инде суктырып бетереп киләләр. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Ялкын журналы Татмедиа бинасы янында карбыз пати оештырды. Чарада хәбәрчебез Дина Нәҗметдинова булып кайтты. Әлеге чараның үзенчәлеге монда бөтен кешене карбыз белән каршы алалар. О, рәхмәт, хәзер куып карыйбыз. Карала. Тәмле. Балла. Хәзер сезнең кәефне Рәмзиягә һәм бик татлы. Ак каралары. Ялкын журналы август санын тәкъдим итү максатыннан карбыз пати дип исемләнгән кичке чара оештырды. Бирегә танылган артистлар һәм кунаклар чакырылган иде. Тамашачылар татлы боллы карбыз ашап, башкаручыларның җырларын тыңлап, рәхәтләнеп ял итте. Рухи азык белән тукланды. Бу бик шәп безнең Казанда шундый мероприятие уздырган өчен, чөнки кайбер кеше өйдә ята, мин, мәсәлән, һәм без менә шундый бәйрәмгә чыгып, коллегаларны күреп, җырлар җырлап, күңел ачып, арбуз ашап, бүген рәхәтләндек. Ничек сезгә карбыз? Бик тәмле карбыз, бик тәмле. Концерт ничек? Концерт әле башланды гына. Концерт ниндидер уеннар, конкурсларда катнашып, шулай рәхәтләнеп ял итәбез. Концерт ошыймы? Әйе, бер дулкында барсы да җырлар, биюләр бик күңелле. Ялкын журналының чыккан һәр саны инде ул безнең өчен бәйрәм инде, әйме? Без инде аның чыгуын бөтен кешегә танытырга, белдерергә телибез. Әмма август саны уйладык та кызлар белән, үзебезнең коллектив белән ничек иттереп кешеләргә барып җитеп була микән инде. Чөнки җәй айларында күбесе ялларда, күбесе китапларны, дөресрәге газетаны укымыйлар, телевизор карамыйлар, социаль эшләргә кермиләр. Һәм менә үзебез аларны да җәлеп итер өчен шундый җиңелчә формат уйлап таптык. Ялкын журналын укыйсызмы? Укыйм. Мин аны беләсезме? Мин кичкеләрдән укыйм. Ялкынның үзенә интервью биргәндә дә шулай дигән идем. Биредә Ялкын журналы командасы тулы состав белән. Алар үзләрен кыскача без ялкынлылар дип йөртә. Менә Иститабадан төшкән август саны. Тышлыгында Илнур Назиров. Бу тышлыкта чөнки мин Россия мәктәп укучылар хәрәкәтендә активист һәм шуның аркада мин
Бу тышлыкка эләктем инде. Журналның эчтәлегенә күз салсак, һәрбер укучының игътибарын җәлеп итә торган файдалы һәм кызыклы язмалар урнаштырылган. Ялкынның даими авторы Ойна Сөләйманова август санына язмаларын табигать һәм мәхәббәт темасына багышлаган. Мин шуннан һәр вакыт язам, нәрсә мине кызыксындыра. Әгәр дә мине шуннан да кызыксындырган фән яктан байтқан тема бар икән, мин әлбәттә аның турында мәкалә язам. Миңа шунда кызыклы факт әйтеп үттеләр. Әлеге чарада 100 килограмм корпус бар дип, бу дөресме? Әлбәттә дөрес, һәм аның 50 килограммы беренче 5 минутта китте. Аша бетерделәр. Бәйрәмнең алып баручысы Айваз Садыров тамашачыга дәрт биреп торды. Бу бик үз вакытында, үз урынында килеп туган формат. Шәй, корпусның өлгергән чоры. Әлбәттә инде менә шулай яшьләрне һәм беренче чиратта ялкынның тугры дусларын бер мәйданга җыеп, алар белән уйнап, җырлап, җәйне уздыру ул бик әйбәт идея. Әлеге чараның тагын бер төп максаты бар – татар телен популярлаштыру. Корбус пати гырли, ә кавын пати булачакмы? Кавын патины безнең икенче елга планга кертергә дип уйлыйм. Бәлки башка редакциялар безнең мисалны алып, әле бу елда үткәреп куйырлар. Бәйрәмнең азагында корбус уйнатылды. Махсус фотозонада бик күп фотолар ясалды. Кыскасы, тамашачы ял итте. Ялкын яшьләр территориясе! Дина Нәҗметдинова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе сүзне Айзилә Батырхановага бирәм. Эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе дәвам итә. Студиябыз кунагы Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы урманны янгыннан саклау үзәге дәүләт бюджет учреждениесенең директоры Айдар Гайфуллин. Айдар әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез? Матбугатта бик еш кына Россия урманнары януы турында хәбәрләр ишетәбез. Үзебезнең җирлеккә килгәндә Татарстан урманнары ни хәлдә? Янгын очраклары теркәлдеме? 2022 елда безнең республикабызның урман җирләрендә Аллаһка шөкер янгын очраклары теркәлмәде. Үлән вакытында яшел үсеп китү, яңгырлар вакытында яу сәбәпле безнең яз гына була торган беглый лесные пожар дип әйтәбез инде, алар очраклары булмады. Әгәр дә 2021 ел статистикасына килсәк, безнең 19 урман янгыны 210 гектар җир мәйданда булып үткән иде. Хәзерге көндә ул җирдә урманны торгызу эшләре алып барыла. Гадәттә ылыслы урманнар тизрәк янгынга бирешә дип әйтәләр. Янгын очракларын булдырмау эше ничек алып барыла? Безнең ылыслы урманнар күбрәк янгынга подвержен дип әйтәбез инде. Безнең урман хуҗалыгы министрлыгында һәр лесничестволарда бар маршруты патрулирования, патрульләү маршрутлары һәм мин полосалар ясыйбыз. Противопожарный барьерлар. Иң беренче бу урманны янгыннан саклау чараларын шул ылыслы урман яннарында эшлибез. Аннары бүтән участокларда дәвам итәбез инде. Айдар әфәнде, урманнарга керүне шикләделәр. Бу нәрсә белән аңлатыла? Безнең табигатыбызда шундый эссе һава торышы бу сәбәпле безнең урман хуҗалыгы министрлыгы урманнарга кешенең керүен шикләү, гражданнарның керүен шикләү, транспортның керүен гомумән тыю инициативасы белән чыкты. Кабинетлар министрлыгында карар кабул ителде. Беренче карар безнең 8 июльдән 29 июльгә хәтлек дәвам итте. Хәзер икенче карар 8 августтан 21 көн дәвам итәчәк. Бу шикләүләр вакытында безнең урман хуҗалыгы хезмәткәрләре урманнарга керә торган юлларны шлагбаумнар белән ябалар. Патрулирование ешая, орта, кизү торулар тәүлек дәвамына озынайтыла. Янгын урынына транспорт белән кирип булмаган очракта ничек итеп янгынны туктатасыз? Андай очраклар булганы бармы? Янгын белән безнең янгыннарны карап киттек. Янгыннарның сәбәпчесе булып 90% кеше факторы тора. Кеше факторы. Бу фактордан карап алсак, безнең урманның ортасында янгын булу
мөмкин түгел дисәк тә, мөмкин инде ул табигый факторга кала бит, күбесенчә юк. И безнең республикабызның урманнары күбесенчә виеже елес. Безнең күп җирдә кирү мөмкинлеге бар. Бу нефтяник юллары, линия электр передачлар, просекалар бар, безнең квартальный урман юллары бар. Ел сайын госзадание белән безнең һәр муниципаль районда урнашкан лесничестволар, лесхозларда урман юлларын төзекләндерү һәм урман юлларын ясау планы каралган, һәм шул план буенча бик зур күләмдә булмаса да ел сайын эш барыла. Шулай да кирип тә булмаса инде безнең машиналар кире алмый торган булса, менә национальный проект ярдәмендә алынды тракторларга тагыла торган бочкалар, аларның мотопомпалары бар, тракторның вал отборы мощности белән ул суны үзенә тутырыла һәм дальше сиптерә ала. Тракторлар белән керәбез. Әгәр дә тракторларда кире алмый торган очраклар була икән инде, җыяулы кешеләр белән, ранцевый лесной агентуштеләр белән халык керә. Андый очраклар безнең булмасын дип әйтик инде. Менә бу безнең күбесенчә тайга җирләрендә бер дә доступ булмаганда кабул ителә, кулланыла. Һәм күрше регионнарда дип әйтик инде самолет, авиация ярдәмендә янгынны сүндерү бар. Һәм урман сүндерүче десантниклар безнең бар инде. Бу авиалес охранларда шул хезмәткәрләр урманның янгыннарын туктату өлкәсендә эшли. Янгынның төп сәбәпчесе кеше дип әйттегез сез, әйеме, менә әлеге янгынга каршы тору чараларын бозучылар җинаять һәм инде җаваплылыкка тартылу очраклары күпме? Бар мондый очраклар. Безнең әле бу җаваплылык 8 июльдән тагында кодгыланды. Уртача 10 тапкырга көчәйтелде административ җаваплылык. Цифрларга килеп әйтеп китсәк инде, 8 июльгә хәтлек янгыннар санитар правилаларны, противопожарный правилаларны бузган өчен 3000 сум штраф каралган булса, хәзер физик затларга 15 меңнән 20 меңгә хәтлек, вазифаи затларга 30 меңнән 50 меңгә хәтлек, юридик затларга инде 100 меңнән 400 меңгә хәтлек административ штраф каралган. Әгәр дә шушы кагыйдәләрне бузып, урманда янгын чыгып, ул янгыннар урманга зыян салса, Россия Федерациясының Җинаять кодексының 261 статьясы белән җинаять эшенә дә тартыр мөмкинлеге бар. Димәк, инде менә бу соннарны тамашачыларыбыз онытмасын иде, һәм инде һәр вакыт инде сок булсыннар иде. Һәм инде барлык тамашачыларыбызга нинди теләкләр әйтер идегез? Үзебезнең булган байлыгыбызны, табигатыбызны, урманнарыбызны саклыйк. Урманнарга ял итәргә бармыйча калмыйлар инде, бары баралар. Үзебезнең арттан балачактан өйрәткән тәртипләрне искә төшереп, яңартып, шүпләрне җыеп китик үзебезнең арттан. Сүнмәгән тәмәке, пыяла калдыклары ташламыйк, үлән коры дип аны яндырмаска кирәк инде. Зур рәхмәт теләкләрегез өчен, бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.